Вәлиева Сулейманова Гүзәл Фуат кызы, сәнгать фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты баш фәнни хезмәткәре Фуат Вәлиевның кызы һәм Нургалиева Розалия Миргалим кызы, Татарстан Республикасының Сынлы сәнгать музее директоры. Иң беренче булып сүзне Дамир әфәнде сезгә бирәбез. Әлеге Фуат Вәлиевның 100 еллыгы уңаеннан бит инде хәзер бик күп чараларга старт бирелә. Алар нинди форматта булачак, кайда узачак һәм аларның кайсына без эләгә алабыз? Хәерле көн, хөрмәтле пресс-конференцияда катнашучылар. Мәдәният министрлыгы тарафыннан сезне бәйрәм белән, һөнәри бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Дөрестән дә матбугаттан соң хәзерге заманча вакытта без бер кая бара алмыйбыз. Мин алай дип уйлыйм. Безнең быел 2021 ел, сез беләсез, ул юбилейларга, зур даталарга бай. Безнең быел Абдулла Тукайның 135 еллыгы, Сара Садыкованың, Нәҗип Җиһановның һәм алар арасыннан дөрестән дә әйтеп китмичә булмый, ул Фуат Хасанович Вәлиев. Менә минем фикеремчә, безнең сәнәгый нәфисәдә Бакый Урманчы, менә шул безнең татар сәнгатенә нигез салучы. Менә гамәли көнкүреш сәнгатенә шул менә бик күп иң зур багланышларга ия булган кеше, шәхес, ул безнең Фуат Хасанович Вәлиев. Һәм без дә Мәдәният министрлыгы бу юбилей датадан читтә калырга мөмкин түгел иде. Шуңа күрә безнең быел конференция булачак, күргәзмә иртәгә ачылачак. Коллегалар тагы да детальләррәк бу турыда әйтерләр. Һәм без менә Вәлиев Гүзәл Фуатовна белән сөйләштек һәм мин уйлыйм, быел без тырышырбыз ул яшәгән йортта элмә, мемориаль тактаны кую мәсьәләсен эш итәргә. Рәхмәт. Гүзәл Фуатовна, сорау сезгә. Конференция турында бик зур конференция әзерләнгән, шулай ук түгәрәк өстәлләр буенча һәм шулай ук менә өр-яңа китап чыккан. Бу аның диссертация эше дип беләбез. Алар турында да сөйләп китсәгез иде. Рәхмәт. Минем әтием Фуат Хусаин улы. Ул архитектор белеме буенча, ләкин менә шулай аның тарихы шулай туры килде. Аның турында укып була, аның биографиясын. Ул аннары сәнгать өлкәсенә күчте һәм сәнгать галиме булды. Сәнгать галиме һәм безнең сәнгать белеменә нигез салучы, безнең Идел буе регионында беренче сәнгать фәннәре докторы. Шуңар күрә, менә без инде аны шулай хөрмәт итеп, зур итеп аның менә юбилеен үткәрәбез. Юбилей инде бу 6-нчы юбилей без үткәрәбез. Ул 6-нчы Вәлиев чтениелары, Вәлиевский чтение дип атала, укулары, 6-нчы Вәлиев укулары һәм инде менә ул халыкара конференция була, фәнни конференция халыкара һәм инде бу конференцияларда үзен һәр вакыт катнашучылар да безнең бар. Алар күпләре чит илдән, Америка Кушма Штатларыннан, аннары менә бу елны тагын Нидерландыдан һәм Швейцариядан һәм Казахстаннан, Азербайҗаннан, Россия өлкәләреннән катнашучылар бар. Үзбәкстаннан да тагын бик билгеле бер фәннәр докторы килә. Шуңар күрә, менә безнең конференциядә гомумән 40 кеше, 40 галим катнаша. Һәм алардан 15 онлайн дибез инде хәзер, безнең хәзер хәлләр шундый, 15 була онлайн. Һәм конференцияның
программасы әзір, сіз аны көре аласыз. Біздің институтның сайтында һәм Мәдәният министрлыгы сайтында конференция белән, программа белән танышып була. Шул чараларга безнең тагын хәзинәдә күргәзмә ачылырга тиеш, аның турында инде Розалия Миргалимовна сөйләр. Мин әйтәм, әтинең шул юбилейына мондый китап чыгардык безнең татар китап нәшриятында. Әтинең бу инде 8нче китап. Ул исән чакта аның 4 китабы чыккан иде. Ул үлгәч тагын 4 китабы минем тырышлыгым белән чыгарылды. Бу китап аның тулысынча докторлык диссертациясе буенча язылган. Һәм безнең фәнгә бу зур өлеш кертә, фәнгә, сәнгать фәненә, сәнгать белеменә. Минемчә, безнең татар сәнгатының 18-20 гасырның башынчы вакытына туры килә моның материаллары. Һәм әтинең бөтен теге экспедицияларда жүргән, ул дистәләр еллар буенча Татарстанда гына түгел, Татарстан янындагы бөтен өлкәләрдә, Астраханда, Крымда, аның Крым татарлары буенча бик зур архивлары бар, фондлары. Һәм ул монда бөтен үзенең теге материалларын кертте. Кайбер материаллар алар хәзер юк инде, алар киткән, чөнки ул 60-нчы, 80-нчы елларда әле татар авылларының теге торучыларының мәгълүматлар алган һәм сандыклардан теге безнең матур гамәли сәнгать әсәрләрен эзләп, бөтенесе монда бастырылган. Күп йортлар да юк инде, монда фотографияларда булган йортлар, алар хәзер юк инде. Шуңар күрә бу менә шундый тарихи бер китап булып тора. Ул безнең тарихка да зур өлеш кертә. Шуңар күрә аның турында күп сөйләп була. Безнең материаллар чыга, тагын музей чыгарды буклет конференция буенча, күргәзмә буенча. Аннары мин әйттем бит, бу инде 6 ел безнең укулар бара, һәм һәрбер укуларга безнең китаплар чыкты. Һәрбер конференцияга анда докладлар белән шундый җыентыклар аның турында. Аның турында тагын мәгълүмат Казан журналында бар, ләкин ул 91-нче елдагы санында тулысынча Казан журналы аңар багышланган иде. Ул чакта әле Казан журналы 2 телдә чыгадыр иде. Ул татарча да чыкты, русча да чыкты. Менә шундый сезгә мәгълүмат мин бирәм. Аның турында сораулар булса, җавап бирермен. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Розалия Миргалимовна, в Национальной художественной галерее «Хазина» открывается выставка, посвященная столетию со дня рождения Фуада Хасановича. Когда она открывается, какие уникальные экспонаты там представлены? Да, действительно, у нас открывается юбилейная выставка, и надо сказать, Гузель Фуатовна, вам огромная благодарность. Я считаю, что вот потомки таких известных людей, их трудами происходят совершенно невероятные вещи. Уже под редакцией Гузель Фуатовны выходят уже которые томы, которые издания, посвященные наследию Фуата Хасановича. Это, конечно, большая заслуга ваша, Гузель Фуатовна. Вы знаете, дело в том, что еще в студенческие годы вот эта книга «Декоративно-прикладное», татарское декоративно-прикладное искусство было уникальным явлением в 70-е годы. И, надо сказать, все студенчество, все те художники, которые занимались декоративно-прикладным искусством, они буквально искали это издание. Но сейчас следы этих изданий, наверное, только остались в библиотеке и в частных, конечно, библиотеках. Ну, вот, в частности, в моей библиотеке есть эта книга и все остальные, которые вы издавали. И надо сказать, что, конечно же, в этой выставке совершенно потрясающие будут представлены рукотворные эскизы Фуата Хасановича Валиева.
И вы можете увидеть, что эти эскизы, они сделаны с такой дотошностью, с таким потрясающим профессионализмом и по цвету, и по композиции. И когда мы выносим из своих кладовых, из фондов аналогичные предметы, например, вышивка, полотенца, мы выносим золотное шитье, да, мы видим, как скрупулезно и как тщательно и как качественно выполнены эти эскизы, и фактически это аналоги вот этих работ. И я думаю, что, конечно же, все, что сделано Фуат Хасановичем Валеевым, вот Гузель Фуатовна сказала, что нет уже тех домов. Вы знаете, конечно же, если мы говорим, что в Казани осталось только одно здание Петровского времени, да, деревянного зодчества практически не осталось, то в деревнях, к сожалению, происходит то же самое. И если вы помните, мы с вами ездили, Гузель Фуатовна, да, там, например, остался единственный один резной колодец, но он уже в таком плохом состоянии, но резьба совершенно не то что уникальная, это просто царская резьба. Это смотришь на это произведение, как вот его можно просто брать и брать его в фондохранилище, чтобы сохранить потомкам. Есть, конечно, следы мечети, тоже уникальных. Есть сейчас, к сожалению, крестьяне, хозяйственники, вот эту резьбу делают из металла. Вы наверняка, журналисты, ездите по этим деревням, и вы видите, что это, конечно же, резьба, она цифровая, да, то есть это не ручная работа. А вот этот вот художник, столяр, он уже как бы утратил свое значение, и эта профессия, она практически исчезает. Ну, мы выставим, конечно, не только золотное шитье, из фонда хранилищ ювелирка, кожаная мозаика, да, известных мастеров, но, по счастью, Гузель Фуатовне удалось собрать, и мы тоже вместе, и современное декоративно-прикладное искусство. И надо сказать, что оно хорошего качества, правда, был отбор, потрясающая кожная мозаика, удивительная ювелирка, причем стилистически довольно современно выполнена, но аромат вот старины и того декора, который эскизировал Фуат Хасанович, конечно же, он остался, и надо сказать, что сегодняшний мастер, он внимательно очень изучает, и в том числе и книги, которые вот вами изданы. Я думаю, что выставка привлечет огромное внимание, потому что современных художников по декоративно-прикладному, мастеров декоративно-прикладных искусств довольно мало выставок. И для них это тоже большая честь. Вот я просто встречалась с некоторыми из них, когда они приносили свои произведения, показать именно на выставке Фуата Хасановича Валеева свои произведения. Я вас приглашаю на открытие, оно состоится 21 числа в 16 часов, а 20 будет конференция в Институте истории. И я, честно говоря, тоже потрясена. Очень хороший состав участников конференции, очень онлайн и офлайн, очень качественно подготовлена конференция. И, конечно же, очень хотелось бы, чтобы многие исследователи послушали эту конференцию. Ее, конечно, надо записать, ее надо запустить в соцсети. И я бы очень была рада, если бы мы выставили это не только в музейных соцсетях, но и, конечно, на сайте. Спасибо. Хорошо. Спасибо. Рахмет, сұраулар, Татаринформ. Барығызға да қайырлы күннәр, Ғаділ Ахмаджанов, Татаринформ. Минем сұрау, Гүзәл ханым, сезгә буладыр. Менә сез әйттегез, бу конференцияны сез юбилей уңайынан оештырабыз дип әйме. Ул башка елларда да юбилей уңайынан оештырылдымы? Чөнки мен сез әйткән җыентыкларны карадым әйме. Ул теге 5 елдан 5 елга гына түгел, 10 елдан 10 елга гына да түгел. Ул тоткарланып чыгамы, яисә инде сез башкачарак үткәрдегезме? Ничегрәк? Рәхмәт. Юк, алар һәрбер 5 елга чыкты. Булды конференциялар, китаплары әзрәк соңрак чыкты. Шуңар күрә анда менә еллар шулай дөрес күрсәтелмәгән. Конференциялар 91 елдан башлап һәр 5 елны алар үткәрелде. Бу инде 6-нчы була. 5 еллык.
Тагын бер сорау. Менә быел әйттегез 40 кеше катнаша дип, төрле чит илләрдән дә бар дидегез, әйме? Менә узган еллар белән чагыштырганда үсеш күзәтеләме һәм нинди яңа илләр өстәлде? Менә сез санап киткән Америка Кушма Штатлары, Нидерландлар, алар узган елларда да катнаштымы, шул турыда әйтеп китсәгезче. Ну, беләсезме, узган елларда төрлечә булды. Ну, менә беренче конференцияда иң күп чит илдән кешеләр булды. Чөнки без менә ул конференцияда тагын түгәрәк өстәл оештырган идек, Алтын Урда сәнгате буенча. Һәм менә чит илләрдән бик күп кеше килде. Ул вакытта Венгриядән да килде, Америка Кушма Штатларыннан да килде, кешеләр Англиядән, аннары менә Германиядән да кешеләр күп иде. Аннары ничектер менә ул әзрәк бер-ике кеше генә килгән иде чит илдән инде. Ну, бу 100 еллык булгач, монда да күбрәк кеше килде. Ну, ул безнең теге матди яктан да торадыр иде, безнең матди чаралар ягындан да. Чөнки һәрбер кеше үз теге чараларына килә. Менә бу елны инде безнең мәдәният министрлыгы Мәскәүдән килгән кешеләргә аларның торауларын безгә ярдәм итте, торырга булышты, урнаштырырга гостиницаларга. Аблай һәрбер кеше үзе килә, үз чарасына карап, һәм ул да инде үзенә бер шундый күренеш, чөнки кешенең менә теләге булса, алар үзләре киләләр. Үзләренең теге матди чараларына. Һәм инде әйттегез, сез конференциядан соң җыентыклар чыгарасыз бит инде, әйме? Сезнең менә хәзер декор сәнгате буенча китап чыкты. Шуңа да карамастан быел конференциядан соң да яңа җыентык чыгачак. Мин ышанам, чыгачак дип, менә без мәдәният министрлыгындагы ресурсный центр анда бар. Алар белән сөйләшкән идек, алар булышырга безгә вәгъдә итте. Докладлар җыентыгы була инде. Докладлар җыентыгы. Һәм мөмкин булса тагын бер сорау инде. Менә сез әйттегез, монографияләрнең 4-се әтигез исән чакта, калганнары инде бакыйлыкка күчкәч сез туплап чыгардыгыз дидегез, әйме? Ничегрәк эшләнә менә ул архивларда, сезнең гаилә архивында сакланамы ул эшләр? Ул теге элек саклаганнар бит сандыкта, шул теге кыйммәтле әйберне тартып чыгарган кебек сандыктан чыгарасызмы сез аны? Һәм менә мин карыйм, сезнең Русча әйтмешли предпоследняя монография 2002 елда чыккан булган. Һәм 18 ел үткәч 2020 елда гына чыккан менә яңа китап хәзер, әйме? Ни өчен менә шулай 18 ел? Чөнки аның моңа хәтлек ул якын арада чыгып барган, әйме? Ничек шулай узак? Туплау авыр булдымы? Нигә? Беләсезме, ул китаплар, монографиялар аның калдырган мирасын буенча, калдырган текстлар буенча инде, язмалар буенча чыгарыла. Менә татар орнаменты мин чыгардым, анда истәмә, аның рәсемләрен куеп. Һәм беләс, мин үзем дә бит эшлим, мин үзем дә язам. Минем теге бөтен көч бу менә 18 елларны сез әйттегез, бөтен көчем татар энциклопедиясына язуга китте, һәм Әлмәт энциклопедиясын әзерләдек. Шуңар күрә минем менә миндән ниндидер бер вазифа булып торган иде, менә бу аның докторлык диссертациясын бастырырга. Аның менә язмалары әле бар. Менә аның бер язмасы тагын бар, балалар өчен язылган, татар гамәли көнкүреш сәнгате буенча. Аны да бәлки көчем булса, мин аны чыгарга ниятлимен. Булай инде менә үземнең күп эш булгач, үзем теге миннән шундый коллективный эшләр, безнең әле татар тарихы чыкты, анда да минем макаләләрем, анда татарлар дигән китаплар чыкты. Шуңар күрә менә мин гел теге әтинең әсәрләре белән шөгыльләнә алмыйм. Менә шулай менә туры килгәндә инде үземне ничектер өстәлгә утыртып, үземнең аның әйберләрен карап чыгарам. Менә бу китапны чыгарырга да читенлекләр булды, чөнки башта аны алмадылар, бер ничектә мин аны күптән инде чыгарырга тырышадыр идем. Менә бу елны теге 100 еллык юбилей булгач, аны менә татар китап нәшрияты шул уңайыннан алды.
Ну, аның архивлары зор әлі, бик күп. Менә Кырым татарлары буенча бик күп архив аның. Чөнки менә 60-нчы елларда без һәр елны Кырымга җиридер идек. Әти барадыр иде ялга дип инде. Ну, ял итмидер иде инде анда материаллар җыядыр иде. Чөнки ул вакытта Кырым татарларының сәнгате җимереп баралар иде. Мәчетләрне дә анда, зиратларны да менә әти шуларны бөтенсен фотографияларга төшереп, чертежлар ясап, аның архивында алар саклана. Ул материалларны бәлки мин уйлыйм болай Кырымга да бәлки Кырымга андагы музейларга тапшырырга дип аны киләчәктә уйларга кирәк. Аннары аның материаллары күп безнең кабер ташлары буенча. Безнең зиратлар бит алар хәзер җимерелә һәм җимерелеп балырган. Әти менә күп зиратларда теге кабер ташларының эстампажларын ясап, аларда саклана менә аның архивында. Аны да бәлки менә мин тапшырырмын безнең мәдәни мирас дигән тупланмасына Кремльдәге. Менә шундый аның бик зур фонд, архивлары бик зур, аның белән прям бер институт шөгыльләнә ала. Мин бер үземнең минем әле көчем җитмим бөтенесен нидергә инде аны урнаштырырга. Гүзәл апа, әйтегез әле менә Кырым татарлары турында әйттегез. Кырымнан быел катнашучылар булачакмы әле конференциядә? Кырымнан анда бик атаклы рәссам Мамут Чурлу дигән. Ул менә катнаша, үзенең теге онлайн докладын җибәрде инде. Алар Кырым татарлар бик актив эшлиләр. Аларның шундый бер проект бар, Крымский стиль дигән. Һәм алар үзләренең теге гамәли бизәү сәнгатен хәзер үстерәләр. Бик кызык аларның әсәрләре чыга яңа. Менә бу кабер ташлары дип әйтеп киттегез, име? Кабер ташлары бит ул татар халкы турында бик күп әйберләрне сөйли. Ул айрым авылларда, шәһәрләрдә, нинди гасырларда, нинди чорда татарлар яшәгәнен, моңа бу авылга кем нигез салганын, спорный ситуациялар булганда аңлатма кертә. Менә безнең бит бар төбәкчеләр Татарстанда. Шулар белән бергәләшеп, менә шушы кабер ташлары нигезендә авыллар тарихын өйрәнгәнегез булмадымы? Ниятләмисезме киләчәктә? Мин үзем махсус аны өйрәнмәдем, но безнең тарих институтында безнең бер отдел бар, шул бүлек, мирас бүлеге. Инде анда безнең Гайнетдинов дигән бер галим бар. Ул менә аның белән шөгыльләнә һәм күп китаплар чыгарды төбәкләр буенча безнең кабер ташларын. И, Розалия Миргалимовна, вам вопрос. Выставка откроется 21 числа, будет продолжаться до какого? Потому что только один день или как? Нет, конечно, нет. Как правило, у нас месяц, то есть это будет месяц выставка. И я думаю, что мы сейчас всю информацию отправим через социальные сети, мы очень активизируемся, чтобы народ посещал нашу выставку. И вот все-таки к этой теме еще раз хочу сказать, да, чтобы расшифровать рукописное наследие, вот мы сейчас занимаемся наследием Бакида Исыча Урманче, да, это нужен не то, что отдельный человек, а правильно говорит Гузель Фуатовна, что это нужен целый институт. Только в этом году, например, у нас расшифрован очень, прошу прощения, плохой почерк у Николая Ивановича Фешина, его письма, его брату, только в этом году. Хотя в фондах давным-давно. Это очень серьезный труд, и я думаю, что не всякий, даже исследователь, может как бы вот переписать уже и перепечатать. Раньше же все писали рукописно. И, конечно же, еще раз говорю, это поэтому, казалось бы, так долго идет работа, но Гузель Фуатовна сделала просто потрясающую, огромную работу. Это правда работа института. И я думаю, что и на конференции будут интересные исследования, ведь всякий раз, когда проходит конференция, тот или иной выступающий находит свою тему, да, которую, например, мы можем даже и не знать. И вот это, конечно, очень важно. Прошу прощения. Спасибо. Уважаемые коллеги, еще вопросы? Если вопросов нет, благодарю всех за пресс-конференцию. Всем удачного, хорошего дня.